لله من أسمائه تسعون وتسعة من بعدها يتلون جزاء محصيها دخول الجنة كما رواه في صحيح السنة أبو هريرة عن المختار صلى عليه. Әссәләмәгаләйкүм вә рәхмәтуллаһи вә бәрәкәтүһ, хөрмәтле видео тапшыру караучылар! Сөбханаллаһи вә бихәмдихи, сөбханаллаһил газыйм. Аллаһуммә салли вә саллим галә нәбиина Мухәммәд. Бүген без сезгә сентябрь аеның видеожурналын тәкъдим итәбез. Рәхим итеп карагыз, алдагы берничә минутта. Мәдрәсәдә укулар башланып китте. Дини милли үзәктә дә яңа уку елы башланды. Шәкертләр күргәзмәдә катнашты. Болгарда Мәүлет ән-Нәби узды. Буада җомга марафоны үтте. Гошер садакаларын китерә башладылар. Мәүлет мәҗлесләре башланып китте. Әбу Һурайрата анил Мухтари, салла алейһиллаһу фил әгъсари. Беренче сентябрь, матур җәйге яллардан сон Буа мәдрәсәсендә көндезге бүлектә укулар башланып китте. Дәресләр башланыр алдыннан шәкертләр өчен махсус җыелыш уздырылды. Җыелышны мәдрәсә мөдире Илмир хәзрәт Хасанов башлап җибәрде. Хәзрәт гыйлем алу юлында уңышлар теләде. Рахман рахим, әлхәмдүлилләһ, вассалату вассалам аля расулина Мухаммад ва аля алихи ва сахбихи әҗмәин, сумма әмма бәгъд. Барча мактаулар Аллаһ субханаху ва тәгаләгә булса иде, пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә салават шәрифләребез булса иде. Хөрмәтле хәзрәтләр, абыстайлар, шәкертләр, һәрвакыт шәкертләргә Шәкертләргә шундый бер киңәшләр, советы. Нинди киңәшләр бирә идек? Укыган вакытта, укыган вакытта, именно менә дәрес алган вакытта, гыйлем алган вакытта, когда вы учитесь, ничек алырга кирәк гыйлем? Азарт белән, теләк белән. Әгәр дә теләгегез булмаса, менә без беренче курста, икенче, өченче курста барыгыз да беләсез, то есть барыгызга да булды үзенә күрә бер отбор, шулай бит? Отбор был. Беренче курска да отбор, отбор был, икенче, өченче курсларда. Менә сез хәзерге вакытта калдыгыз именно кемнәр, кемнең теләге бар укырга. Мәдрәсә завучы Радия ханым Хасанова шәкертләргә уку тәртипләрен аңлатып үтте. Идеал кебек барыгыз да утырасыз. Менә ахырга кадәр шундый булып, шундый бәхетле балалар булып. Сез бәхетле балалар. Сез бик бәхетле. Әлхәмдүлилләһи шөкер. Аллаһ Тәгалә сезне монда китерде икән, Если Бог сюда привел, вы очень счастливые. Куелган максатларыбызга, Раббым, изге максатларыбызга ирешергә Үзең насыйп ит. Амин. Амин. Раббәнә атина фид дөнья хәсәнәтә вә фил ахирәти хәсәнәтә вә кина азабәннар бирахмәтик. Әбу Һурайрата анил Мухтари, салла алейһиллаһу фил әгъсари. Дини милли үзәктә дә яңа уку елы башланды. Шуңа багышланган җыелыш булды. Яңа уку елы башланыр алдыннан август ахырында дини милли үзәктә җыелыш булды. Анда киләсе елга карата әниләрне үзәкнең эш планнары, кагыйдәләре белән таныштыру булды. Сентябрьдән майгача сабыйлар өчен төрле дини һәм дөньяви шөгыльләр аралаштырылып барыла. Җәй дә буш узмый. Балаларга файдалы мастер-класслар үткәрелә. Әбу Һурайрата анил Мухтари, салла алейһиллаһу фил әгъсари. Унберенче сентябрьдә Буа музеенда академик Бассам Фәтхи әл-Балауи мәдрәсә шәкертләре белән очрашты. Буа туган якны өйрәнү музеенда 29 нчы августтан бирле Россия Федерациясендә Гаилә елына багышланган Палестина безнең йөрәкләрдә 113 нче халыкара сәнгать эшләре күргәзмәсе эшләде. Академик Бассам Фәтхи әл-Балауи күргәзмәгә килүчеләрне рәсемнәр, аларның тарихы белән җентекләп таныштырды. Шәкертләр төрле төбәк рәссамнарының иҗади эшләре белән таныштылар. Картина называется Салах ад-Дин аль-Аюби. Здесь Салах ад-Дин на лошади. И здесь красивая женщина. Это работа народный художник Иордана Имада Абуштаир. Эта работа символизирует защита чести. Когда крестовый поход на Палестину напали и обидели одну женщину, хотели обчистить ее. Она закричала, если бы Салах ад-Дин был здесь, Вы бы не посмели так со мной поступить. Народный художник Сирия. Когда-нибудь все равно этот цепь сломаем. И будем свободны. Большая благодарность. Вот мы это увидели не по телевизору, мы услышали не откуда-то, не через кого-то, а из уст самого, так скажем, палестинца, который родился, вырос в Палестине. И что радует, то что он на нашем, ну так скажем, на нашем родном языке, да, на русском, более подробно, чтобы всем стало понятно. То есть не через переводчика, а он сам объяснил каждую картину, объяснил всю историю. Маша Аллах, мы вот много чего узнали, очень много что узнали, поэтому, иншаллах, в дальнейшем пусть и другие тоже люди у нас в России пусть узнают, чтобы не... أبو هريرة عن المختار صلى عليه الله في الأعصار. 15 сентябрьдә Шәһри Болгарның Ак мәчетендә Пәйгамбәребез Мөхәммәд Мостафа саллаллаһу алейхи вәссәламнең мәүлете уздырылды. Болгар шәһәренең Ак мәчетендә узучы тантана дин кардәшләрне, остазлар һәм шәкертләр, имам-мөхтәсибләр, җәмәгать һәм дәүләт эшлекләрен җыйды. Мәүлид ән-Нәби бәйрәменең күркәм бизәге булып, татар мәкаме белән мәшһүр Мәүлид касидәсен башкару торды. Аны рәсми чыгышлардан соң Татарстанның танылган артистлары Марсель Вагыйзов, Рөстәм Хөсәенов, Кәрим Габдуллатыйпов, Ранис Габбасов һәм Саф иҗат төркеме башкарды. Соңра башлап һәр эшкә керешәем. Эш башында кем аны зикер итәр, ул эшен Аллаһ аңа ансат итәр. Барсы берләшеп диделәр мәрхәбә. Мәрхәбә, и солтан, мәрхәбә. Мәрхәбә, и солтан, мәрхәбә. Мәрхәбә, куррәтел хали. Мәрхәбә, хаси мәхбүби җәлил. Җәлил хәзрәт Фазлыев билгеләп үткәнчә, татарларда касыйдә башкару традициясе һәрвакыт булган. Мәүлид тәмамланганнан соң Илфар хәзрәт Хәсәнов дога кылды. Безгә дә үзең көч, медәт, түземлек биреп, аларның гомерләрен саклап, аларга исән-имин әти-әниләренә, хатыннарына, балаларына әйләнеп кайтырга Аллаһым насыйп итсә, амин. أبو هريرة عن المختار صلى عليه الله في الأعصار. 18 сентябрь шәһәребездә тәүге тапкыр җомга марафоны узды. Терәк опора фонды җитәкчесе Мансур Хашимов һәм вәкилләре мәдрәсәбез шәкертләре белән район мәдәни үзәгендә очрашты. Казан шәһәренең 30 Имәни мәчете имамы Ирек хәзрәт Җиһаншин пәйгамбәребез турында вәгазь сөйләде. Әлбәттә, Пәйгамбәребез алейһиссалату вассалам хәзрәтләре әйтә, җәмәгать, менә әгәр дә бер мәҗлес салават әйтү белән башланса һәм салават әйтү белән тәмамланса, ике салават арасында булган нинди мәҗлес бар, хәерле мәҗлесләрдән, бәрәкәтле мәҗлесләрдән булыр дип әйтә. Һәм инде менә без бу айда менә шул салаватлар әйтик, чөнки Рабиул әүвәл ае, Пәйгамбәребез Мухаммад Мустафа саллаллаһу тәгалә алейһи вәсәлләм хәзрәтләренең ае, Мәүлид ае, менә һәр барчаларыбызда хәерле һәм мөбарәк булсын, иншаллаһ, Коръән укып, шулай итеп башлап җибәрәбез. Татарстан Республикасының халык артисты Мингал Галиев мөнәҗәтләр башкарды. Мәрхәбә, я мәрхәбә, рәхмәт итсен һу Аллаһу, хуш килдегез, мәрхәбә, мәрхәбә, я кыямәт көн булганда, нурлы булсын йөзегез, җәннәт булсын урыныгыз. Хуш килдегез, мәрхәбә, мәрхәбә, я мәрхәбә, рәхмәт итсен һу Аллаһу, хуш килдегез, мәрхәбә, хуш килдегез, мәрхәбә. Чара азагында районыбызның актив хәзрәтләре Терәк опора фонды исеменнән бүләкләнде. Чараны уздыруда ярдәм иткәннәре өчен районыбыз җитәкчеләренә кунакларыбыз рәхмәт белдерде. Әбу Һурайрата анил Мухтари, салла алейһиллаһу фил әгъсари. Сентябрь-октябрь айларында авыл имамнары гошер садакаларын җыюны оештырып киләләр. Быел да авыл имамнары һәм Апас, Кайбыч, Чүпрәле, Мордовия районнары бердәм булып, мәчетләргә җыелган бәрәңге, кабак, кишер, чөгендер, кәбестә һәм башка яшелчәләрне Буа мәдрәсәсенә тапшырдылар. Гошер садакаларын кабул итү октябрь ахырына кадәр барыр дип өмет итәбез. Аллаһы Тәгалә бирүчеләрнең үзләренә, гаиләләренә, балаларына тәүфыйк-һидәят, тәннәренә саулык-сәламәтлек, малларына бәрәкәт насыйп әйләсә иде. Әбу Һурайрата анил Мухтари, салла алейһиллаһу фил әгъсари. Мәүлет мәҗлесләре районыбызда 40 Садак авылыннан башланып китте. Туу дигәнне аңлата. Бүген нигә пәйгамбәребезнең туган ае. Аларны инде хәзер менә мәчетләрдә дә үткәрәләр мәүлид мәҗлесләре искә алуны. Кемдер өендә дә үткәрә. Менә бүген берсе өендә үткәреп алды. Менә шулай җыелышып үткәрәләр җәмәгать менә бу. Анда инде вәгазь сөйлиләр, пәйгамбәребез турында сөйлиләр. Укыйбыз, нитәбез менә. Барыбызга да менә шул нинди инде ул безнең елда үткәрелеп бара инде. Шуны шул гадәтне ташламыйча моны үткәреп, нитеп бергә җыелышып менә бу ниләр белән хатын кызлар белән дә, ир-атлар белән дә бергә менә шулай үткәреп алабыз инде җәмәгать. Мәүлет кичәсе хәзерләнгән мул табын артында дәвам итте. Әбу Һурайрата анил Мухтари, салла алейһиллаһу фил әгъсари. Шуның белән эфирыбыз ахырына якынлашты. Студиядә сезнең белән мин, Лилия Вәлиуллина булдым. Игътибарыгыз өчен зур рәхмәт. Әссәламегаләйкүм вә рәхмәтуллаһи вә бәрәкәтүһ хөрмәтле видео тапшыру караучылар. Лиллаһи мин әсмаихи тисгуна вә тисгатун мин бәгъдиһа ятлуна җәзау мухсиһа духулул җәннә. كما رواه في صحيح السنة أبو هريرة عن المختار صلى